Филюски қаз юлы жыры ең популяр жыр номинациясында бұйыл һәм инде әлеге жырны Артур Хасанов белән бергә башкаргач, бу жыр тагында популярлашып китте. Монда кем популярлаштырды? Артурмы, синме, бергә туры килүме, әллә дөньяви вазгыятьме? Дөньяви вазгыятьтә һәм теге бер якка гына әйтмиләр бит, бердәмлектә көч дип. Бердәм булып бу жырны популярлаштырдык. Артурга инде әлбәттә, әгәр дә ул безне социаль челтәләрдә күрсә, рәхмәт дустым, рәхмәт якташым. Һәм еш кына шундый сораулар бирәләр Артурны менә концертлар барышында ничек алып китте икән Филүс әлеге урыннан дип. Уларның теге әзерлек вакыты бара бит инде әле. Һәм берничә көннән ул әзерлек бетәчәк тә һәм кызганычка каршы Артурны алып та китергә мөмкиннәр инде махсус операциягә. Миңа калса, барыбер аның хыяллары берникадәр булса да тормышка ашкан икән. Менә ул үземнең менә Казанга килеп зур сәхнәдә җырлады. Анасын Мәскәүнең илебезнең төп залында, концерт залында чыгыш ясады. Миңа калса, аның әле иҗат юлының менә шушы башы гына булса иде һәм инде Алла теләп Аллаһ Тәгалән сорыйбыз, исән имин йөреп кайтканнан соң Алла бирсә, бөтен милләттәшләребезне шатландырып, гастрольләрдә бергә йөрергә насыйп итсен. Әле зур җырчы итәм мин аны дисең. Алла бирсә. Уңышлар. Рәхмәт үзеңә.